Көктә кояш сүнмәсә, җирдәге батырлык та сүнмәс, сүрелмәс. 7 түгел, 77 илдә даны-дан булырлык замандашлар яши бу шәһәрдә. Минем аларны җирдәге 7 йолдыз дип күрәсем килде. Ак каламда туган һәр яңа кеше аларга охшап яшәргә омтылсын иде. Амин. Шулай булсын дип мөрәҗәгать итә ул үзенең укучыларына. Студияда күптән көтелгән кунак. Ихлас күңелдән шәһәребезгә һәм аның кешеләренә гашык журналист Насих абый Таҗиев. Без радио тапшырулар аша аның ягымлы тавышын хәтерлибез. Әдәби очеркларын укыйбыз. 40 елдан артык гомерен татар матбугатына багышлаган хезмәттәшебезне студияга чакырабыз. Хәерле кич, исәнмесез, Насих абый? Хәерле кичне, Резила ханым. Сезне менә күптән түгел булып узган бик тә күркәм түгәрәк датыгыз, юбилеегыз белән ихлас күңелебездән тәбрик итәбез. Рәхмәт сезгә. Иҗади уңышлар телибез. Һәм киләчәктә дә һәр вакытта да шушылай сафта булып, әле безне сөендереп, яңадан яңа иҗат әсәрләре белән куандырсагыз иде. Насих абый, яңалыклар һәм үзгәрешләр, уңышлар дигәннән нинди хыяллар белән, нинди мавыгулар белән әле яшәп ятасыз? Бу сорауга әлбәттә бу яшьтә җавап бирү бик җиңел түгел. Кайбер кеше әйтеп куяр, инде җитәр ял итсен дияр. Әмма мин кулдан каләмне төшергәнем юк. Әле дә язам. Яңа гына дигән, июль аенда гына бик күләмле генә повестымны бетердем. Аны пак әлегә мин яшерим. Конкурска бирдем. Конкурсның нәтиҗәләре октябрь аенда билгеле булачак. Бәлки аннан соң китап булып басылып чыгар. Алга табан тагын язасы планнар, өстәлдәге повестлар, хикәяләр шактый гына бар. Алар менә бөтен өметем, бөтен уем шуларны үзем исән чакта язып бетереп кешеләргә калдырасым килә. Бәлки кайберәүләр әйтә дә торганнардыр. Бүген кемдә аны үзем дә ишетәм. Бүген кемдә нәрсәгә язасыз? Китапны бүген укучы юк бит диләр. Китап үлмәячәк, китап бетмәячәк. Шуңа күрә китап яшәр, аның киләчәге бар дим, аның киләчәге килер әле. Бар яңадан кешеләр кулына кайтыр дип уйлыйм. Менә шул өмет белән язасың инде. Казанның иртәнге дулкында радио тапшырулары аша сезнең ягымлы тавышыгызны инде ул чор кешеләре бик яхшы хәтерли. Үзебезнең радиожурналист дип бик кадерләп, хөрмәт итеп әйтүчеләр дә бик хисап. Менә шул чорның хатирәләре үзегезнең күңелегездә нинди ис калдырды икән? Әлбәттә, үткән ел кешенең гомер юлы, ул кешенең күңелендә ниндидер хатирәләргә бай булырга тиеш. Әгәр шул хатирәләр булмаса, ул димәк яшәмәгән, ул эшләмәгән, ул иҗат итмәгән. Мин радиога килүемдә мин газета журналист идем. Мин гомер буена дипломымны да очерклар, зарисовкалар белән якладым үземнең. Минем җитәкчем дә язучы Барлас Камалов иде. Менә радио журналистика килү ничектер ул көтмәгәндә, уйламагандарак килеп чыкты. Минем беренче нигенә КамАЗга килүем радио тапшырулар редакциясенең җаваплы редакторы дигән должность бирделәр, вазифа бирделәр. Ул вакытта сезгә ничә яшь? Ул вакыт бу 75нче ел, миңа димәк 35 яшь була. Мин инде моңа кадәр Әлки районында редактор булган кеше. Аннан соң Әлкидән киткәчтән социалистик республика газеты, социалист Татарстанның бүгенге ватаны Татарстан, Нурлат, Аксубай, Ширмешән төбәкләрендә соңра Лазнакай бөгелмә Баулы төбәкләрендәге үз хәбәрчесе булдым. Без әле бу әңгәмәбезне алга таба дәвам итәрбез. Менә яшьлек елларына кайтсак, армия сафларында хезмәт иткәндә фото белән дә бит әле фотосурәтләр белән дә мавыгып алгансыз. Бу каян килеп чыкты икән? Бу шулай туры килдеме сезгә? Моны вазифа итеп йөкләделәрме? Ничек булды бу? Мин анда ротаның писаре булып эшләдем. Забайкал
Harbi округының Набаян посту деген газетасы бар. Ала біздің мына ватан Татарстан зурлығында шыға тұрған. Менә шулай айттыр бұл армия тормышында да шактый гына фаталар, кем әйтмешли, гонорары да килеп тора, солдат өчен ул вакытта бик тә кирәкле. Мен армиядан кайткан вакытта инде солдат кием белән кайтмадым, гражданский костюм белән кайттым. Ике шумадан китап тулый мин, ул заманда китап җыю, ике олы шумадан. Бу солдат бигрәк байып кайта дигәннәрдер инде, поездда шулай айттырып. Ә минем шагырым тулы китап иде шулай айттырып. Менә шунда язмыш. Сезнең белемгә омтылу, ул ниндидер яхшы нәтиҗә бирә. Күркәм нәтиҗә бирә. Шулай бит. Шулай татарда бер бик акыллы әйтем бар. Ана сөте белән кирмәсә, тана сөте белән кирмәйләр. Ходай Тәгалә биргән таланттырда. Менә мин эшләгән чорда да кайбатта шулар килгән чаклар була. Кемгәдер, ул җитәкчегә дә нигәдә шунда да әйтәйм. Минем бөтен әйберне партбилетны да тартып ала аласыз. Эшемне дә тартып ала аласыз. Ләкин Ходай биргән талантымны минем биргез дә ала алмый дия торган идем. Шуңа күрә мин куркып та язмадым. Мин кайда булса ашка үлмәячәкмен, язып булса да яшәячәкмен дигәнне тәкъбир белән менә шулайрак яшәдем, хезмәт иттем. Шуңа күрә кемгәдер баш иеп, кемгәдер нитеп яраклашып яшәү ул үзе тоже кызык түгел, шулай итеп әйтим мин аны. Сезгә хас сыйфат түгел бу. Ну, миңа да башкаларга да алай яшәргә язмасын дигән иде шулай итеп. Кемгәдер баш иеп, менә бу эштән мин шул эшкә ябышып ятып, шушының хакына ябышып ятыйм дигәнне кешегә бер ни дә шатлык китерми торгандыр дим мин. Кизләү сүзенең мәгънәсен аңлатып бирегез әле. Менә кизләү ул беренче ниткәндә чишмә дигән сүз. Ләкин чишмәнең киң мәгънәсе күп чишмәләр чыккан җир. Сахаби чынлап та менә шу җир куелыннан чыккан, тибеп торган, менә шушы шилтер чишмәләр кебек сез бүгенге көндә дә менә энергиягыз ташып тора. Әйдәгез әле менә шушы легендар гәҗит Нур гәҗите хакында да сөйләшеп алыйк әле. Нур газетасы минем үземнең тормышымда якты бер нур ул. Менә мин аны шулай бәялим, чөнки бер яктан ул ирекле, саф татар телендә бер нинди урысчага тәрҗемәсе булмаган татар газетасы. Нур газеты шул кадәр популяр газетага әверелеп китте. Без газетта калдык. Төп сыйфатыгыз. Эшсез калсам минем ишем буш. Нинди генә биеклекләргә, нинди генә үрләргә менмәсен, кеше үзенең бала чагы белән бер вакытта да саубуллашмый торгандыр. Һәр кешене бала чакта салынган бәхет яшәтә, шунда алган җәрәхәтләр имгәтә диләр. Сезнең тормышка карашыгыз бала чак белән бәйлеме ул? Әлбәттә бәйле. Без бөтенләй башка балалар. Хәзерге балаларны мин карыйм. Алар компьютерга нәмәрсәгә текәлеп утырганнар, аларның бер дөньяда менә фани дөньяда аларның бер ниләре, кыз гамнәр юк төсле тоела миңа. Менә шул компьютер тормышы белән яшиләр, әнә ишетеп торабыз бит. Шул компьютер белән теге үзләренә кул салучылар да күбәйде хәзер. Менә компьютерда нәрсә генә. Ә безнең тормыш, мин бер кабатладым, сугыш чоры балалары дип. Безнең уеннарыбыз да сугыш уеннары иде. Менә таякка атланып аткан итә идек. Аннан соң шул кизләү ярларына барып, ике төркемгә бүленеп, кара каршы ике як булып, берсе фашистлар, берсе безнең солдатлар, кызлар булып сугыша ип белән ниләр алайык. Анда да бер качанда, бәлки сугышлар да булды. Ну, инде бер кешенең әз генә борыннан кан китсә дә сугыш туктала торган иде. Андый ни юк иде, менә кешегә мәрхәмәтсезлек юк иде. Шаярулар барыбер чын балаларча иде. Минем үземне дә теге мин әзрәк ябык кына малай идем, бәлки теге гел укып йөргәнгә юашрак та булган бер вакыт теге әйдә нигә каядыр алып барабыз дип нитләр дә шишендерделәр, дә кишеткан эшенә итеп салдылар. Менә шундый, аңар менә мин балачак хикәяләр дигән, әле өстәлемдә тора, бер 5-6 хикәя. Кичкенә генә кыска хикәяләр теге Мөхәммәд Мәгъди үзенең язып чыккан, шуның белән әдәбиятка килеп торды. Менә миндә шуларны бирәсем килә бит әни. Яшьлектә киләчәк өчен курку бар идеме сезнең? Булгандыр мен. Без бит инде курку безнең белмим, әтисез үстек без. Әти дигән мин әтине ул тимерче булган, тимерче. Бер генә күз алдымда калган, алъяпкыч кытыршы алъяпкыч япкан, су буеннан, инеш буеннан күтәрелә, ул инеш буенда лачыгы иде аның. Шуннан кайтып мин каршы йөгереп барган, менә шушы минем хәтергә уелып калган. Димәк, бу 3 яшьләр тирәсе була инде.
Менә шуннан калганы мин әти дип үскән бала түгел. Аннан соң теге гел укып, гел минегә укырга тырышып, нәрсәгәдер ирешергә тырышып яшәгәчтән, бәлки анда курку әйбер дә булмадыр. Но бер генә әйбер бар. Менә Максим Горкийның бер сүзе бар. Әгәр язучы була, мин төгәл аның сүзләрен белән әйтәлмим, мәгънәсен генә әйтәм. Язучы буласың килә икән, вакытында газеттан китә бел дигән. Менә мәгънә, газеттан язучы буласың кеше китәргә ди. Без газеттә калдык. Мин үкенмим, журналист булып китүемә дә. Ансы да миңа бик күп олы мәктәп булды. Минем күп әйберләр менә шул елларда кайсы совет чорында языла башлап, ул чорның ниләр тот. Менә хәзер тагын скрипкада 7000 дигән повестьм хәзер. Ул күпмедер язылган, ләкин мин аны тулысы белән сүтәм. Чөнки ул шул чорга яраклаштырып язылган, ул тагын сугыш чоры, һаманда менә шушыны язып чыгасам дип торам инде. Чөнки ул сугыш чорында безнең якта беренче скрипка шәһәр. Менә шул ул уйнап йөри, тамак өчен йөри, кичкенә генә хатыны аны биеп тә, хатыны да биеп ала иде. Менә мин аны ил карт итеп куям ул мине. Менә шулай итеп бүген мин аның скрипкасын табам. Менә кайтып. Шул 90 яшьлек әбидә скрипкасы таплана. Менә скрипкада 7000, шул әби шушы чорны сөйли үзенчә. Монда минем һаманда ки әниемнең, әтиемнең шул еллардан иләре. Алар әти минем колхозга кирмәгән. Трәсенә соң ул тимерче булган, тугыр белән эшләгән. Шуннан соң әнине бик җәзаладылар сугыш елларында. Әти кирмәгәч, әни әтигә кирмәде. Мин үзем 10нчы класста укыганда әнинең ничек газапланганнарын күреп, гариза язып, полков сәтенә барып колхозга киттем. Шуннан соң тындылар. Инде авыл советына илтеп, кундырып, бикләп, шәһәр тапкырга зуррак займнарга яздырып, сарыкларын алып чыгып китеп, менә шундыйрак ниләр айрым хуҗалык кешеләрне алар бар иде авылларда. Менә ул чорны әлегә бер кем белми, менә шундыйларны. Ул чорда бит айрым хуҗалык дияргә дә ярамый иде, шулай итеп. Ул дошманы, халык дошманы кебек иде инде. Алай ук түгел дә, бәлки нидә шулай да булгандыр нидә. Менә шундыйрак нәрсәләр бар инде. Әле менә шушы тарих изеннән атлап бүгенге көнгә кадәр яшь буынга алып килә алырлык сезгә тиң сезнең кебек кешеләр исән булганда, әле без ул тарихны әле киләчәктә сезнең менә каләмнән чыккан менә шушы иҗат җимешләреннән укып белербез иншалла. Менә бүгенге көндә үзегезне ничә яшьтә дип хис итәсез? Мин уйлаганым юк, булай шаяртып күпме тулдысын әлдәйләр дә мин арттан гына укыйм, 57 яшьтәм. Менә шулай. Син теләсәң каян укыдым, алгы яктан, арты яктан. Минем дә, псевдонимды алдым. Әле миңа бер олы гына кеше Казанда теге китапны иткәчтән беренче чыккач Насих Таҗи дип куйдым да мин. Ул Таҗи дип шулай карабрак куйды. Күптән түгел генә үзенә әйттем мин аны хәзер. Этлекне һаман саклыйсың икән әле ди. Мәтән беләсең, арткы ягыннан укып кара әле Таҗины. Иҗат дигән сүз. Менә мин шуңарган итеп алдым да, шуны үземдә укыдым да, шулай иҗат дип алдым. Миңа кызыга алмадым, кемгәдер теге, кемдер мода артыннан куа. Аннан соң бит безнең татарның бер качанда фамилиясе булмаган. Аны һаманда шул перепискалар вакытында һаманда шул урыс кушкан иде шайтыр. Мин үземдә 7нче класска кадәр Фатихов йөрдем. Әти исеменнән тотканнар да язганнар, апа да Фатихов. Аннан күрше мәктәпкә киткәч кенә туу турында тапканнар, анда мин Таҗиев икәнмен. Яшәү дәврендә әдәм баласына гаилә ни дәрәҗәдә кирәк икән? Гаилә ул бер якты учак кына түгелдер, гомер дирли торган учактыр дип уйлыйм мин аны. Әгәр шул әйтәләр бит, хатын-кыз сакларга тиеш шул учакны, бәлки утынын ират биреп торырга тиештер нидән. Ләкин учакны инде пыскып яна башласа, аның яме калмый. Ничектер тормышның яме бетә кебек. Менә шуңа күрә ул якты учак булып янарга тиеш һәр вакытта да. Менә шунсыз кеше яши алмый. Менә ялгызлыкны, бәлки бүгенге тапшыруны караучы кешеләр бардыр, ялгызлыклар бардыр. Алар гына белә ялгызлыкның нәрсә икән. Менә мин үземнең иптәшем, тормыш иптәшем 45 ел яшәдек, матур яшәдек, балалар үстердек. Инде ул без аның белән редакциядә таныштык, ул корректор булып эшләде. Ул миңа иҗатымда да ярдәм итеп яшәде инде шулай ул якларда да. Менә тормышымны ул яктан да матур иде, тыныч иде, һәм мин ул яктан да бәхетле дип саныйм үземне.
Менә югалтуы гына киенеш булды. Шуннан соң мин ялгызлыкның нәрсә икәнен белдем. Мин ул үлгәчтән тормыш бетте дигән идем. Әмма менә хәзер яңадан тормыш кырдык. Ничектер аның дәвамы кебегрәк, тагын ничек әйтим, уңышлы. Бәлки инде кире кайтмый, ничектер үткән тормышлар, ул аны тулысы белән кабатлый да алмый да. Без табыштык та, картлыкны ялгыз итмәс өчен, бер-беребезгә терәк булыр өчен, бер-беребезгә кирәк булыр өчен дип, менә шулай кавыштык, яшәп ятабыз 5-нче ел инде. Насих абый, кешеләргә ышанасызмы сез? Ышану бездә бар ул журналист халкында. Ничектер без кешегә тиз ышанабыз. Менә үзебезнең бәлки күңелдә кайвакытта чистадыр, кешене яратасыңдыр, ышанасың. Ләкин менә шул ышаныч кайвакытта башка китереп тә суга. Анысы да бар. Мин мисаллар китереп тормыйм. Баралар, сез белгән кешеләр дә бар, диләр дә бар. Әмма мин монда бер әйбергә басым ясарым. Менә чын дус табу. Беренче кыенлык булса, шул чын дусны гомер буена саклау икенче зур авыр эш. Насих абый, мин сезгә менә журналист буларак үземдә ак көнләшү белән көнләшәм. Чөнки сез шушы шәһәр төзелешендә, КАМАЗ төзелешендә үзенең менә бетмәс төкәнмәс хезмәтен куеп, менә бу үзгә яшь буынга шушы шәһәрне, КАМАЗны бүләк иткән легендар шәхесләр хакында бик матур очерклар яздыгыз. Алар белән менә иңгәен куеп, күрешеп, сөйләшү бәхетенә ирештегез. Менә алардан нинди кешелек сыйфатлары алып кала алдыгыз сез? Мин сыйфатлар дигәннән аларда бары тик менә хезмәтне сөю, ярату һәм бирелеп эшләү, үз эшен ярату сыйфатларын өстен күрдем һәм шуларга шулардан илһам алып, шундый очеркларны тудырдым да инде. Шуны күрсәтергә теләдем. Дәүләт күләмендә танылу алган нинди мактанышыгыз бар сезнең? Халыкка әйтә торган. Мин аларны бер кашанда күтәреп йөргәнем юк. Аны Birinci Tatarstan'ın Atkozan'a medeniyet hizmetkarı mına 88 yılda verirler. Elbette andi bülekler birer tügerek datıda verirler bitindi. Anısı sır tügül, kim gelir şulay. Bunday vakitte anıtıp duralar kişine. 88'de, 98'de Tatarstan ol vakitte bik olu büleğini, en zor büleğiydi ol. Tatarstan prezidentinin halkında Tatarstan Respublikasının grammatısı maktab grammatısı, anı Tatarstan prezidentinin grammatısı deylerdi. Şeymeyev kul koygan grammatı, anısı benim için bik zor büleğ bulduğunda. Her büleğinin öz kaderi var. Nasih abi, turmuşun mağnesini nereden görüp yaşadınız? Yaşaysız. Ömür boyuna yazıdaki icatımda ben özüm kabatlamadım. Bir eybirde de, şiirde de, yazganda da, birgine eybirinde kabatlamadım. Насих абый, әйтеле-бетеле стенада асылынып торган мылтык та кайчанда булса отарга тиештеләр. Безнең инде студиябызда сезнең китаплар, сезнең иҗат җимешләре, менә мәйдан журналларында басылган әсәрләрегез, я булмаса сезнең хакта язылган очеркларда бар инде монда билгеле без моны аңлыйбыз. Менә сездән үзегез иҗат иткән ниндидер шигърият, шигырь көтә күңел. Тамашачылар да шулайдыр дип ышанам. Yarır, gafı iterler, kayber yerlerde tutluksam nitsem hatta hazırki küzlerini. Benim bir şiirimden İlham Çeşmesi'nden Sıngı yoluna, Sıngı kupletini okuyayım, ondan sonra bir şiirimden okuyasım geliyor. Şunu jırlayım, jırlarımda İlham Çeşmem jır tula, jırlı ömür uzıp bara, köngülüm şuna bir şula. Насих абый, тапшыруыбыз ахырында бер генә сүз белән җавап бирерлек блиц сораулар белән сезгә мөрәҗәгать итим әле. Бәхет нәрсә ул? Бәхетне мин гомер буе эшләүдә хезмәттә күрәм. Бәхетсезлекне ничек аңлыйсыз? Бәхетсезлекне менә мин олыгайган көннәрдә ялгызлыктыр дим. Сез нәрсәне күрә алмыйсыз? Ялгайлыгын. Сезнең төп сыйфатыгыз? Эшсез калсам минем ишем буша. Үкенечкә калган нәрсә бармы? Мин үз язмышымдан канәгать. Аллаһ Тәгалә каршына килеп бассагыз, ни дип әйтә алыр идегез? Миңа илһам шишмәле иткәне өчен, менә шулай кешеләргә яратып укырлык китаплар язарга шундый талант биргән, сәләт биргәне өчен рәхмәтлемен. Шуның өчен рәхмәт әйтер идем.